Бүгінгі шығарылышыбызны җырлы бүләк тапшыру белән алга таба дәвам итәбез. 25 июль безнең өчен бик кадерле кешебез, әтиебез Саба районында гомер кичерүче Заһидуллин Микаил Хәйрулла улының олуг бәйрәме 65 яшьлек юбилее булып узды дип башлана безнең бүген тапшыруыбызга килгән котлау хаты. Хөрмәтле юбиляр, сезне зәңгәр экраннар каршында якынрак көтәбез һәм инде якыннарыгыздан булган матур теләкләрне кабул итеп алыгыз. Әткәй, сиңа булган рәхмәтләребезне, күңелдәге теләкләрне сүз белән генә әйтеп бирергә мөмкин түгел. Алар иксез, шиксез. Гомер юлың якты өлге итеп алырлык, меңнәргә үрнәк булырлык синең. Сине 65 яшь тулу уңае белән кайнар котлыйбыз. Әниебез белән үз юлыбызга аяк басарга булышканың, яратып сөеп, аталарча кайгыртканың, гаделлеккә өйрәткәнең өчен зур рәхмәт сиңа, әткәй. Без барыбыз да тормышта үз юлыбызны таптык. Сезнең йөзгә кызылы китермәскә тырыштык. Син, әткәй, безнең өчен һәрчак олы җанлы, киң күңелле кеше. Таянычыбыз, ышанычыбыз, киңәшчебез, җылы кояшыбыз, рух чишмәбез, яшәү өлгебез. Син тормыш авырлыкларын җиңә килгәнсең, балаларыңа, туганнарыңа сабырлык, изгелек, шәфкатьлелек үрнәге күрсәтеп яшәдең һәм яши бирәсең. Һәр вакыт ягымлы, йомшак күңелле генә булып калмыйча, кирәк вакытта таләпчән дә була белдең. Әткәй, ата-ана һәм туган кадерен белергә өйрәткәнең, туган нигезгә кайтканда кочак җәеп каршы алуың өчен бик зур рәхмәт сиңа. Кадерле әткәебез, син балаларыбызга да ягымлы бабай. Өебез һәр вакыт ямьле, ризыклы булсын. Балаларыгызның, оныкларыгызның игелеген күреп, киләчәктә әнкәй белән бер-берегезнең күңел яктылыгын, җан җылысын тоеп, тынычлыкта, муллыкта, саулыкта яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Алдагы көннәрендә дә сау-сәламәт булып, безнең шатлыкларга сөенеп яшәргә язсын иде. Барысы өчен дә мең-мең рәхмәтләр сиңа. Әткәй, сиңа язгы кояш нурларыдай аяз көннәр, исәнлек, саулык, җан тынычлыгы, озын гомер, ак бәхетләр телибез. Алдагы көннәрең бары тик шатлыкта гына үтсен. Гел шулай көләч, ягымлы бул, безне сөендереп, озын-озак яшә. Әткәемнең күркәм сыйфатлары бусы әгәр һәрбер иратта. Бар хатын-кыз көчлетрәк тоеп, яшәр иде димен рәхәттә. Сабыр холык, тыңгы белмәс йөрәк, уңган куллар, әткәй куллары. Әткәемә Аллаһ гомер бирсен, тигез булсын тормыш юллары. Киңәшләрең һәрчак төпле синең, ярдәмеңне тоеп яшибез. Синең белән һәр көн чын йөрәктән горурланабыз, әткәй, яшермим. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшә безне олы юлларга. Чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле йылларга. Сәламәт бул, кайгы хәсрәт күрми, гомер көзен тыныч каршыла. Рәхмәтебезне әйтеп, газиз кешем, баш иябез синең каршыңда. Иң изге теләкләр белән улың Марат, оныкларың Самат, Сәйдә, Сәйд исеменнән киленең Эльвира диелде котлау хатында. Хөрмәтле юбиляр, хөрмәтле туган көн иясе Заһидуллин Микаил Хәйрулла улы, 65 яшьлек зур юбилей көнегез белән сезне тәбрик итәбез. Һәм алга табада саулыкта, сәламәтлектә, балаларыгыздан бар тик игелек, шәфкать күреп кенә, оныкларыгызны рәхәтләнеп сөеп, инде бүгенге тормышыгыздан куанып, тагы да зур уңышларга ирешеп, яшәргә дә, эшләргә Ходай насыйп итсен дигән теләкләргә калабыз. Һәм матур җырны да сезгә бүләк итәбез. Рәхим итеп тыңлагыз. Yazmışыбыз бүләге зинәти, өйебезнең үзәге зинәти, гаиләбезнең йөрәге зинәти, барыбызның дирәге зинәти, язмышыбыз бүләге зинәти. Гомер
Sening izler dəşə bizdi ulu yollarga. Şəşlərimə qırau düşkən deyib öpkələməli yıllarga. Ey bizning özəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bölegi sinəti. Ey bizning özəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bölegi sinəti. Şayan babaylarının in şayanı, Əybət babaylarının Əybətdir. Bülək bulsun əli bu jırыбыз, Onuqlarının siңа rəhməti. Ey bizning özəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bölegi sinəti. Ey bizning özəgi sinəti, G'oyla bizning yuragi sinəti, Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bölegi sinəti. Bor bizning diragi sinəti, Yazmışı biz bölegi sinəti. Hörmәтле телевизор караучылар, җырлы бүләк тапшыруында сез дә үзегезнең якыннарыгызны тәбрикли аласыз, рәхим итеп котлау хатларыгызны юллагыз. Бүгенгә инде безнең тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Сезгә матур җәйге кичләр теләп сезнең белән саубуллашабыз.